Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр! Вәгазь телевизион ачык конкурсында катнашучыларның нәсыйхәтләре белән таныштыруны дәвам иттерәбез. Бүгенгесен Апас районында яшәүче дин кардәшебез Фәһим хаҗи Нәбиулла яздырып җибәргән. Аның вәгазе акыл фазыйләте турында. Әссәләмү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү. Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Хөрмәтле мөселман дөньясы! Бөтен мөселман һәм мөселман булмаганнарга да бүләк итеп бер вәгазь. Уйлый белгәннәргә акылны уятып, йөрәкне дин юлына юнәлтүгә сәбәп булып торсын өчен сөйлим. Иншалла. Менә бер вакыйга. Бер безнең кебек гади генә бәндә кибеткә килә җомыш белән. Кибеткә килеп кергәч, карый, прилавка артында Аллаһ Тәгалә үзе. Субханаллаһ. Бу әйбер алырга килгән кешенең дә инде исе китә, я Раббым Аллаһ, үзегезмени ди, сездән әйбер алырга насыйп иттегезмени ди. Әйе ди Аллаһ Тәгалә, ә сездә нәрсәләр бар сатуда ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, бөтен нәрсә бар бездә ди. Бездә кешегә күңеле теләгән бөтен нәрсә бар ди. Һәм Бу сатып алырга килүче инде санап китә, безнең нәфс куәтле бит. Миңа бөтен яхшылык, тәнемә сәламәтлек, иманыма ныклык, дөнья байлыгы һәм башка һәм башка һәм башка нәр. Балалар исәнлеге, балаларның күплеге, балаларның иманлы булуы. Күп сорый. Иншалла, инде Алла Субхана ва Тәгалә аның теләген үтәү нияте белән, ул сораган әйберләрне алып чыгу нияте белән арткы саклау бүлегенә кереп китә. Һәм аннары әйләнеп чыганда күрә, сатып алучы аның кулында кечкенә генә тартма. Һәм сатып алучы инде аптырап, Я Раббым Аллаһ, мин бит инде бик күп сорадым, бу бит инде тартма бик кечкенә, шушы гынамы ди. Без инде күп нәрсәдән шулай канәгатьсезлек белдерүче затлар. Әйе, ди Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә. Шушы гына ди. Ләкин монда орлыклар ди. Син сораган, син теләгән бөтен нәрсәнең орлыгы шушы тартмада ди. Һәм менә шушы тартмада булган сиңа яхшылык өчен бирелгән барлык орлыкны да үстерү синең вазифа ди. Менә шулай иттереп, һәрбер вәгазьдән яхшы нәтиҗә чыгара белергә кирәк. Бу вәгазьдән нинди нәтиҗә чыга? Менә Алла Субхана ва Тәгалә безгә тартма итеп кальбебезне бирде, йөрәк. Коръәндә Алла Субхана ва Тәгаләнең теле белән әйткәндә бу кальб дип атала. Һәм менә шушы кальб безнең орлыклар тартмасы. Башыбыз, анда Алла Субхана ва Тәгалә безгә тиешле ми куйды. Монда бөтен нәрсәгә дә салынган орлыклар. Яхшы күңелле бәндә йөрәге яхшылыкка кушканга күрә яхшылык эшләп йөри һәм яхшылык эшләүдән туймый. Күңелендә начар нәрсә булган, шайтанга бирелгән бәндә яхшылык эшләүчеләрдән көнләшеп, аларга зыян салырга бөтен гомерен багышлый һәм аның гомере начар булып бетә. Менә бу вәгазьдән шундый гыйбрәт алырга кирәк. Аллаһының рәхмәте белән бирелгән безгә, йөрәгебезгә салынган орлыкларны да, башыбызга акыл орлыклары салынганын белеп, аңлап, акылыбызны, фикеребезне, йөрәгебезне, вөҗданыбызны барысын да яхшы юлга юнәлтеп, мөселман булып, гомеребезне уздырырга Аллаһ Субхана ва Тәгалә үзе насыйп итсен. Иншалла, барлык кешеләргә дә Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, фәкать яхшы теләкләр. Барыгызга да исәнлек-саулык теләп бүгенгә саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.